Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hörmətli televizor qarawçılar. Bugün 24 январь, сишәмбе. Мен Әлзақ Мәҗанов һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. Бүгенге көнгә кереп калган кайбер тарихи вакыйгалар турында алдагы минутта кыскача булыр. Жер йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле, тукта, үтсен кыш. Габдулла Тукай. Федор Шаляпин исемен йөртүче Халыкара опера фестивале инде күптән республикабыз брендына әйләнде. Быелгысы исә атаклы якташыбызның тууына 150 ел тулуга багышланган. Тамашачыларны 10 спектакль һәм 2 гала концерт көтә. Фестиваль программасы турында төгәлрәк без студиябызның кунагы Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры солисты Ирек Фаттахов белән сөйләшербез. Хәерле көн, Ирек, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Быелгы фестиваль берничә өлештән торачак, менә шуларның һәрберсенә тукталып китик әле. Аның инде берничәсе әлбәттә тамашачылар өчен күрсәтеләчәк спектакльләр, премьералар. Безнең 30-31 гыйнварда Сивильский цирюльник операсы була. Ул Италиядан килгән Джузеппе Морасси режиссеры куячак ул операны. Ул опера инде безнең элек куелган иде. Хәзер яңалыша куелачак. Яңартылып күрсәтеләчәк, әйе. Бу дирижерның безгә килеп эшләве минем белүемчә әле беренче генә тапкыр. Бу дирижер, режиссер беренче тапкыр бездә килеп эшли. Ул итальянча сөйли инде һәм аның үзенең переводчигы бар. Алар ул итальянча сөйләгәндә, переводчик перевод иткәндә без көтеп бастырабыз, тыңлап, шул моментта файдаланып, телне дә өйрәнәсез әле булып чыгашлар, икеләтә файда. Димәк, әйе. Аха. Һәм инде яңа спектакльләргә килгәндә, афишага килгәндә, нинди спектакльләрне тагын күрсәтәсез? Бу инде шушы театрның иң матур спектакльләре кергән. Әйе, Федор Иванович Шаляпин фестивалендә без иң гаҗәеп масштаблы операларын күрсәтәчәкләр. Ул «Пиковая дама» операсы, аннары соң «Турбадур» операсы, «Набокко» операсы, «Царская невеста» операсы була. Шулай 24-те Хованщина операсы да киләчәк Мариинский театр белән. Әйе, бу инде зурдан-зур вакыйга булачак, аны тамашачылар зарыгып көтәләр. Тамашачылар гына түгел, әле артистлар да көтәләр бугай. Әйе, без үзебез дә аны көтәбез, чөнки ул Мариинский театр бүтән составы белән килә. Гергиев үзе дирижер үтәчәк һәм көндә Питерга барып булмый, шуңа күрә без шул максат белән файдаланып монда карарга көтәбез. Барыбыз да, әйе, иченнән дә шулай. Артистларга килгәндә, фестивальдә безнең театрның артистлары гына түгел, ә инде чакырылу артистлар да чыгыш ясаячаклар. Кайсы театрлардан кунакларны көтәсез? Безгә кунакка солистлар Большой театрдан, Зур театрдан киләчәкләр Мәскәүдән, Новый опера театрыннан, аннары шулай ук Мариинский театрдан, Питердан һәм Азербайҗан, Казахстаннан да булачаклар, әйе. Артистлар булачаклар, әйе. Тагын бер матур күренеш бу камера концертлары булып узачак. Алар инде әйтеп киткәнегезчә безнең Шаляпинның 150 елыгына багышланган. Кайсы мәйданчыкларда узачак? Камерный жыр программасы ул зур концертлар залында Сәрик Сайдашев исемендә узачак. Һәм белем бирү программасы ул узачак Ратушада. Менә бу ике бүлек, камерный һәм белем бирү программасы, ул безнең президентыбызның мәдәни фонды гранты ярдәме белән алып барыла. Зур ярдәмлек күрсәтәләр. Әйе. Бердә артистлар шулай ук безнең опера театры артистлары чыгыш ясаячак. Сезнең коллегаларыгыз, һәм сез дә бугай. Әйе, ул камерный программада минем коллегаларым Зоя Церерина, аннары Гульнора Гатина, Венера Протасова, Артур Исламов, шулай ук мин, Ирек Фаттахов, шунда чыгышлар ясаячакбыз. Һәм инде бездә укып чыккан безнең якташыбыз Казан егете Алексей Тихомировның килүе дә көтелә бугай. Әйе, көтелә. Ул инде ачык күңелле, зур, дәү, көр тавышлы җегет. Ул да чыгышлар ясый. Белем бирү программасы бу бик тә үзенчәлекле юнәлеш, аның турында да әйтеп китсәк иде. Менә безнең хәзер быелна була критиклар өчен белем бирү дәресләре. Ул инде Мәскәүдән киләчәкләр танылган
критик тәнкыйтьчылар киләчәкләр һәм студентларга, блогерларга, яшьләр өчен ниндидер дәресләр бирә. Опера сәнгатенең нечкәлекләренә төшенергә ярдәм итәчәкләр. Тәнкыйть ясаганда, демәк, алар инде белемгә нигезләнеп ясаячаклар бу тәнкыйтьләрне. Үзегез дә чыгыш ясаячаксыз менә бу цивильский цирюльникта. Үзегезнең ролегез турында да бер-ике сүз әйтмичә калмагыз инде. Ролем җиңел түгел, авырларның берсе. Мин анда магырдый торган картны уйныйм, үзенә яшь кызны каратасы килә. Ахырда аның бер нәрсә дә барып чыкмый. Менә шундый роль уйнарга туры киләчәк миңа. Бу бик тә җаваплы дип әйтәсез килә. Шулай бит? Бу бик тә җаваплы, чөнки безгә сәхнәгә чыгып, уйнап, халыкның күңелен күрергә кирәк. Бүген килеп тапшыруыбызны безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсебез килә сезгә. Әлбәттә инде әлеге фестиваль уңышлы гына узсын. Сезгә дә бар тик уңышлар гына телибез. Чыгышыгызны шушлай тамашачылар истә калырлык итеп башкарсагыз иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар. Рәхмәт. Тарихи фактлар үзгәрми, вакыт үткән сайын әһәмиятен җуймыйлар. 90-нчы елларда иҗат ителгән телевидение фондында сакланган Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла әзерләгән тапшырулар циклы шундыйлардан. Бүген сезнең игътибарга Батулла дәресләр тапшыруының беренчесен тәкъдим итәбез. Ул халкыбызның килеп чыгышы турында булыр. Безнең сүзебез бик кыска булмас бүген. Чөнки без татар халкының иң бурынгы заманнардан килгән шәхесләре турында, урта гасырлардагы мәшһүр шәхесләребез турында һәм инде килеп бүгенге көндәге мәшһүр шәхесләребез турында сезнең белән шушлай экраннар янына җыйнаулашып сөйләшергә тиеш булачакбыз. Шуңа күрә сабырлыгыгыз tükenmesin indi. Җайлап кына матур итеп урнашыгыз. Мин дә менә шушлай җайлап кына урнашырмын да без әкренләп сүз башларбыз. Татар халкының язмышы, аның тарихы килеп чыгышы турында тарихта бик буталчык язылган. Әле күптән түгел генә 5-10 еллар әввәл генә татарларны монголлар дип тә атый торганнар иде. Татарлар дип аерым атыйлар иде яки татар-монголлар дип тә атый торганнар иде. Аннан соң инде болгар темасы килеп катнаша, түрек темасы килеп катнаша. Һәм менә шушы буталчык карурман ичендә, ягъни лабиринт ичендә татар халкы үзенең каян килеп чыгышы турында уйлана, изләнә. Һәм дөресен генә әйткәндә, әле күп кеше төгәл генә җавап та бирә белми. Татар халкының килеп чыгышы дигән китапта чыкты. Татар теленең килеп чыгышы дигән китапларда чыкты. Мәкаләләр дә күп языла, ләкин кыска гына әйтеп, аңлатып биреп булмый шикелле. Хакыйкать тарихта ята, әлбәттә, тарихта ята. Һәм шуңа күрә без тарихны белергә тиешбез, өйрәнергә тиешбез, өйрәтергә тиешбез. Тарих культурасы барлыкка китерергә тиешбез без. Тарих бар, Аллаһка шөкер. Сакланган тарихи материаллар, тарихчыларыбыз, җитди тарихчыларыбыз, галимнәребез бар. Әле күптән түгел генә кайбер Әбу Җәһил кебек галимнәребез, мутагалимнәребез татар халкының революцияга хәтле культурасы булмаган, ул бары тик Советлар Союзы вакытында гына, Советлар власты заманында гына үзе иркенлеккә чыкты, культурасын төзи башлады, билим ала башлады дип әйтүчеләр дә булды. Һәм аларның әсәрләре тарихта язылып калган. Бу бөһтан, ягъни бу ялада тарихта калган. Без бу хаталарны төзәтергә тиешбез. Төзәтергә тиешбез. Һәм безнең сөйләшү нәкъ әнә шул турда булыр. Инде шаярып кына сөйләгәндә булай. Кем соң ул? Каян килеп чыккан соң ул татар халкы дигәндә, мин мондый шаяру мәзәге сөйлим. Адәм белән һава яшәгән.
Atabız Adem bilen anabız Havva. Onlar ikisi de tatar bulganlar. Şanmasağız mı? Ben sizge ispat edip korayım. Birinciden, en birinci dünyaya barlıkka getirilgen kişinin ismi Adem. Adem degan kişi ismi nindi tilde anlatıla? Rus tilinde mi, Fransız tilinde mi veya ki başka tillerde mi Ademni anlatıp bulmay şekilli. Tatar tili bik yakşığına anlata. Biz Adem deybiz kişiye. Ademler deybiz kişilerge. Ol kişi Adem tugul deybiz naşar kişiye. Hem Adem degan söz bugünkü günde de penzi tatarları, mişerleri arasında saklanıp kalgan. Benim Ademim diye özünün irine hatın. Benim Ademim birden birim degan söz. Birden bir irkişim degan söz. Jumuş bilen kilsen o tatar hatınlarına Ademim koytkaş gelirsiz diler bugünkü günde de. Bes şulay etip biz Adem degan sözünü tatar tili, yani Türkiye tili aşağı bik jingil anlatavız. Endi Havva koyan kelip çıkkan. Elbette endi Adem kişisi, Adem birden bir kişi hatın kızdan başka yaşay almagan. Havva gibi kirek bulgan. Belki şuna köredir de endi Adem aleyhisselam özünün hatınına sen mina Havva gibi kirekli zat degendir. Yani yaratı sözü bulgandır. Başka tillerge Adam iyi bulup kirgen. Hayır. Ondan sonra indi Adem bilen Havvanın tatar ekenliğini ispat edetirgen tağın bir şey var. İcmahtan kuvulalar bit bişarakaylar. İcmahtan sürüleler. Koysu halıkını icmahtan sürdülersin. Kırım tatarların sürdüler. İcmahtan. Dünya icmahı Kırım'dan, dengiz boyundan tatarlar sürdü. Üçüncü ispat. Ne içinsin Adem bilen Havva'yı tatarlığın tatar ekenini ispat edetirgen üçüncü şart var. Boyluq üstünde icmahta yaşay tatar. İkmegi var, nefti var, jirmayı var, barsı da var, lakin özü jalangaç işleri. Adem bilen Havva icmahta da jalangaç jirgenler kiyerge kiyimleri olmagan. Bes şulay bulgaç Adem bilen Havvanın tatar ekenliğini ispat etkeş. Endi olar tatarşa söyleşkeş, onlarının söyleşkenin ferişteler hem Allah Teala nindi tilde tınladı eken. Elbette tatar tilinde tınlagan bulup çıgalar. Allah Teala da tatarşa bilgen bulup çıga. Mine şayaru tamam. Tatar halkının koyan kelip çıktı degen sorawunga şuşunday bir mezek bilen cevap berip bulur idi. Ciddi kelgende fenni söyleşu bilen söyleşkende elbette tarihini yaxşı bilirge gerek. Bizning tarihta kimler tarafından biz imi tatar deb atalganbız, ona kadar nechik deb atalganbız, mine şul turda biz kelesi tapşırılarımızda söylerbiz. Hem başka boytaq qına sirler turunda da biz mine şuşu üstel yanında hem mine şuşu terezege yakın kilip, ekranga yakın kilip söyleşirbiz. Etik edebiyat sanat tarihinde da bir kızıklı haller var. Mesela etik bütün dünyanın devletlerinin harbi marşları bulgan var oynuyorlar. Tatar devletlerinin, Tatar halkının harbi marşı bulgan mı? Bulsa koya gitken alar. Bulmasa nişlep bulmagan ol. Çünkü Altın Urda, Bulgar devleti, Sibir Hanlığı, Şeybanillar, Estirhan Hanlığı, Qasim Hanlığı, Kırım Hanlığı, bik köp Hazan Hanlığı, bik köp hanlıklar ayrım devlet bulgan, alalarının askeri bulgan. Hem ul vakitte Babur Han'ın zamandaşları, Babur Han'ın orkestri bulgan. Harbi marş oynaganlar soğuşka kirir aldınlar. Tatarlarına koyda. Bulmay kala almay. Bulsa koya gitken bizning harbiy marşlarımız, azatlık için soğuşka çakıra turgan, dertlendire turgan marşlarımız koyda sonalar. Bu sıra olgada biz cevapını izlerimiz. Hem inanamın ki birgeleşip ona da biz oңай cevapta varız deyip söyleyeyim. Ya ki aldağı tapşırılarda mine şunday temaları olur. Belki mesela tuğan til degen jırna jırlayız.
Ей туган тел, ей матур тел көйін барыбыз да беләбез. Һәм җырламаган мәҗлес юк бу көйне. Бу көй кайчан чыккан? Абдулла Тукай моны 5-6 елда язган бу шигырен халык җырлый башлаган аерым бер көйгә ей туган тел, ей матур тел. Абдулла Тукайның туган тел шигыренә язылганмы, бу җыр чыгарылганмы халык тарафыннан? Әллә элек булган көйгә аның баштагы сүзләрен ташлап калдырып, Абдулла Тукайның туган тел дигән сүзләрен кушып җырлый башлаганмы халык? Әлбәттә серләр тарихта. Мәсәлән, Төркиягә моннан 100-150 ел әввәл күчеп киткән татарлар бу көйне инде җырлап, үзләре белән алып киткән булалар. Тукай әле тумаганда ул вакытта. Һәм алар аны башка сүзләр әйтеп җырлыйлар. Мәсәлән, без сугышка киткән чакта азан әйтеп калыгыз дип җырлыйлар. Әле Тукай гасыр башында гына яза бу сүзләрне. Димәк, сүзләр башка булган. Һәм бу көйгә Тукайны җырлый башлаганнар. Ни өчен ул шулай? Бу турыда да сөйләшербез алга таба. Мин бәхетле кешеләрнең берсе, мин Бакыяга урманчы белән бик күп мәртәбәләр мәҗлестәш булып утырган кеше, дуслар идек. Алардан бик күп мәгълүмат алып калдым. Нақи сәмбәтләр белән мин табындаш булган кеше. Сарапа Садыйкова белән күп сөйләшүләр дә мин шаһид булган кеше һәм аны язып алган кеше бөтен сөйләгәннәрен. Буларда барсында да серләр бар. Әдәбияткә, сәнгатькә, тарихка кагылышлы серләр һәм кичкенә генә ачышлар бар. Менә безне киләсе тапшыруларда шундый ачышлар көтә. Ачышлар көтә. Әйтик, без тарихыбызны кайдан алабыз? Кайберәүләр әйтә, эволюциягә хәтле тарих булмаган, яза белмәгән татар дип. Кайберәүләр әйтә, урта гасырдан Казан ханлыгыннан диләр. Кайберәүләр әйтә, бик бурынгы заманнардан хәтта Кытайга барып тоташа безнең тарихыбыз диләр. Әлбәттә, бunda хаклык бар, соңгыларында. Әйе, тарихыбыз тирән. Мәсәлән, мин сезгә әйтәм, бүгенге тапшыруда ук әйтермен. Иң бурынгы заманда безнең эрага кадәр булган бабаларыбыз арасындагы мәшһүрләр турында сезгә сөйли башлармын. Икенче очрашуга кадәр хушча. Сәламәт калыгыз. Батулла дәресләре циклынан тапшыруларны кабатлап күрсәтүне алдагы көннәрдә без дәвам итербез. Ә бүгенгә менә шулар иде. Мин Әзәх Мәҗидова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.